Müslimde зур масштабта хәләл товарлар белән сәүдә итү беренче тапкыр оештырылды. Оештыручылар заманча сәүдәнең мөмкин булган барлык уңайлыкларын тудырырга тырышканнар. Районыбызның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сөнгатуллин чараны Коръән аятлары белән ачты. Сәүдә белән танышырга килгән җитәкчеләр хәләл продукция җитештерүчеләрнең хезмәтенә зур бәя бирделәр. Менә монда кемнең генә янына килмәсәң, сорасаң, аның үзенең продукциясе турында сөйләвеннән күзеннән күренеп тора. Ул только үзе kullanırda evrine kişiye taqdim etken. Şuna göre min uylum bunday yarlıklarning bik kerakli deb buna ko'rib turamiz, kishilar sheratda turib olalar. Bugün Müslümanlar gana tugul, bütün başka halk da buna rizqni faydalı, zararsız hem çista bulduğuna bir qarab turalar bugün sekinde. Mühim çünkü bugün türlü kimyalardan, türlü zarar rızıklardan indettiği halk Koyup bizip mene indi kiri mene halal olgan, tabii olgan rızıklarga eğlene başladılar. Elhamdülillah. Хәләл маркетта Казан, Яршаллы, Урыссу, Түбән Кама, Бөгелмә шәһәрләреннән, Самара, Оренбург өлкәләреннән, Бакалы, Сарман һәм Мөслимнән сәүдәгәрләр катнашты. Ярминкәдә тәкъдим ителгән товар ассортименты бай һәм бәяләрнең кулай булуы белән сөендерде. Кызымның эшләре бу. Бөтенесе декрет ягында 2 бала белән өйдә утыра. Götürmesi için her şey, özüne bayağı getirir için şu şey bilen şağlanan. Allah'a şükür, Барлык әйберләр дә уңышлы бара. Я делаю полезные сладости, а именно это пастила без сахара, сушеные фрукты, полезные конфеты, йогуртовые конфетки. Сушу я все дома на сушилке, это дегидратор специальный. Безнең максатыбыз бөтен кеше хәләл ризык ашасын дип уйлыйбыз инде. И натураль, экологическое фермерское производство булсын дип җитештерәбез инде. Продукцияне ясыйбыз, сосискалар, тутырмалар, купатылар, төрле иттен. Мы привезли продукцию собственного производства. Это вот такие финики в молочном шоколаде. Внутри идет обжаренный миндаль в разном, в белом, с карамелью, ассорти. Также миндаль в шоколаде. Хәләл маркетка килгән сәүдәгәрләр товарларын матур төргәкләрдә тәкъдим итүләре белән дә җәлеп итте. Андый эшләнмәләрне бүләк итүе дә күңелле. Сәүдә нокталары сәгать 3-кә кадәр эшләде. Халык кайбер товарларны чират торып алды. Димәк, хәләл продукциягә ихтыяҗ зур. Алхамдулилlah, Аллаһның рәхмәте белән менә без беренче тапкыр шундый зур күләмдә мөслимебезнең җирлегендә хәләл маркет уздырабыз. Ул да исә инде хәләлнең нәрсә икәнлеген аңлату һәм хәләл ул фақат ризык кына түгел, хәләл ул безнең кием дә, кәсеп тә, мал да, кайбер безнең эшләребез, гамәлләребез дә, хәтта бизәнә торган төрле яки куллана торган әйберләребез дә безнең хәләл булырга тиеш икәнлеген аңлату. Хәләл маркет мөслимләр өчен көтеп алынган ярминкә булып чыкты. Тормышыбызда фақат хәләл ризык, хәләл кәсеп кенә булып, һәммәбезгә харамнан тыелып яшәргә насыйп булсын иде. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.